Семинар-совещание руководителей образовательных организаций по теме «Преемственность в условиях реализации образовательных практик дошкольного и общего образования» состоялся в школе номер 7 при участии главы Заинского района Разифа Каримова. На семинаре были заслушаны доклады начальника управления образования Эрнеста Сафаргалиева по основной теме семинара, а также по теме «Преемственность в условиях развивающего образования». Отмечен положительный опыт работы по сотрудничеству образовательных организаций города. Подводя итоги, глава района призвал педагогов продолжать работу по проведению этой темы. Елена Маврина, Денис Ипатов, Александр Тимофеев. Новости Заинска. Егерме 5 февральда район мәгариф оешмалары җитәкчеләренең чираттагы семинар киңәшмәсе узды. Җыелышның пленар өлеше башланыр алдыннан киңәшмәдә катнашучылар зәй балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә эшләп килүче түгәрәк эшчәнлекләре белән таныштылар. Район башлыгы укучыларның һәркайсы белән аралашып, үзе сайлаган иҗат түры буенча яңа үрләр, зур уңышлар теләде. Мне 9 лет, я учусь в 3 классе. Я занимаюсь шахматами. В шахматы я начала играть 5,5 лет. Район башлыгы катнашында узган җыелышта мәктәпкәчә һәм гомуми белем бирү практикасын тормышка ашыру турында сүз барды. Киңәшмәдә мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сафаргалиев, 7-нче мәктәп директоры Игорь Беканов чыгыш ясады. Күкчәчәк балалар бакчасы мөдире Светлана Иванова белем бирү системасында яңа технологияләр куллану турында сөйләде. Район башлыгы Разиф Каримов киңәшмәне йомгаклап мәгариф учреждениеләре җитәкчеләрен әлеге юнәлештә эшне актив дәвам итәргә чакырды. Аларга җаваплы эшләрендә уңышлар теләде. Адилә Абраханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.